Икәнбай авылында туып, әлелә ушы авылда гомер кисереүсе иң кадерле кешебез. Тормыш иптәшем, атайыбыз, кайныбыз, олатайыбыз, картатайыбыз, Аккилдин Фәтих Нургали улы үзенең туган көнен 65 яшьлек юбилейын билдәләй. Атайыбыз бик тырыш, эшһөяр кеше. Уның хезмәт юлы 16 яшеннән башлана. Комбайндала, трактордала оста йөрий. Техниканы яхшы белә. 18 яшендә башка егеттәр кебек атайыбыз да әрме хезмәтенә алына. Чита калаһында төзүчеләр батальонында 2 ел хезмәт итеп, туган яктарына имен-аман әйләнеп кайта. Кара кашлы, мыкты кәүдәле сибәр егеткә күп кызлар гашык була. Тик ул үзенең гомер юлдашы итеп Мәләвез районы һылыуы Рәзиләне һайлай. 1978 елда яшьтәр сәстәрен сәскә бәйләй. Дөнья яме балалар дигәндәй 4 балага гомер бүләк итә газизләребез. Кызганыска каршы бер кызлары сабый гына көйе бакыйлыкка күсә. Калган 3 балаһына тиешле тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырдылар ата-әсәебез. Әлеге көндә барыһы үз гаиләләре менән тырышып дөнья көтәләр. Бәхетле өләсәй, олатай, картәсәй, картатай да Аккилдиндар. Һигез ейән-ейәнсәрләре бар, Аллага шөкер. Атайыбызның тырышлыгына, сабырлыгына хайран калырлык. Кайда гына эшләһә лә ул кушылган эште урын yerенә еткереп, олы яуаплылык менән башкарды. Эш стажы 40 ел, ул хезмәт ветераны. Коммунисттар хезмәте ударнигы дигән лаеклы исеме һәм башка бик күп мактау кагытлары бар уның. Без барыбыз да уның менән бик горурланабыз һәм уның алдында баш иябез. Атай, һин нигезебезнең терәге, өебезнең коты. Без һиңә һәр вакыт егеттәр кебек йөгереп кенә йөрүеңде, авыру хызлану белмәй, корыс кебек нык булуыңды. Әсәйебез менән иңгә-иң терәшеп, без кайтканда каршы алып, ейән-ейәнсәрләреңде тәрбияләшеп, озын-озак яшәүеңде теләйбез. Бәхеткә, шатлыкка гына сырналып, аткан һәр таңыңдың кадерен белеп, Ходай насип иткән ризыкка шөкер итеп, парлы булып, муллыкта матур яшә атай. Һиңә булган кадер хөрмәтебез урын алһын йөрәк түрендә. Шатлык, куаныстар, сәламәтлек, юлдаш булһын гомергә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Рәзилә, улың Филүс, киленең Рита, кызларың Гөлсия, Гөлназ, кияүдәрең Фиргат, Денис, 5 ейәнең, 3 ейәнсәрең. Хөрмәтле Фәтих Нургали улы, якындарыгызның изге теләктәрен моңлы йырга кушып юллайбыз. Юбилейгыз тик изге хәбәрдар, имен иртәләр, бәхетле көндәр алып килһен. Атайымдың күз яшьтәре тамам, узатканда мине юлдарга. Минең серле моңһу йөрәкәем, әсе һагыштардан моңланам. Атайымды төштәремдә күрәм, йокламаймы әллә төннәрен. Авыр булган сакта искә төшәм, балам диеп әйткән һүзләрен. Туган яктан еләп-елдәр исәм, күңелемә йылы йөгерәм. Бала сагым үткән ата йортым, мәңге калыр йөрәк түрем
Yuklamaidır inide tünlerin Ağır bulgan sakta ifke düşen Ulım diye beytken üzlerin yanıdarına Күзләріңе толтырып қарарға Мұқтажмын мен сенің назарыңа Мәңгі яша атай дүниялар Атайымды düşlerimi de görem Yuklamay mı elle dünlerin Ağır bulgan sakta itke düşen Balamı diye beytken üzlerin Ağır bulgan sakta itke düşen